Әүзу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, инде бүген сөйләп китәсе сүзебез булыр иде файдалы гыйлем турында. Нәкъ менә файдалы гыйлем турында. Ни өчен дигәндә, гыйлем алырга кирәк икәнен һәрбашыбыз да беләбез. Бик күп хәдисләр беләбез гыйлем турында. Талабул гыйлми фарида аля кулли муслим. Гыйлем алу фарыз, мәҗбүри һәрбер мөселман кешесенә дигәнне беләбез шулай бит. Һәм дә инде иннама яхшаллаһу мин гыйбадихил улама. Аллаһ Тәгаләдән галим кешеләр генә курка. Һәм башка бик күп шулай бит хәдисләрне, аятларны без беләбез. Гыйлемнең кирәк икәнен беләбез. Ләкин шулай да безнең мөселман өммәте хәзерге вакытта ике проблемадан интегә. Беренчесе гыйлем алырга теләмәү, икенчесе файдасыз гыйлем алу. Менә шушы ике проблемадан интегә шулай бит хәзерге Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәте. Шуннан да кай вакытта менә тормыш өчен бик кирәкле дигән дәресләр бар, гыйлемнәр бар. Әмма кеше аны белмәскә мөмкин. Әмма кай вакытта бер дә кирәкмәгән файдасыз гыйлемнәрне кеше башында йөртә, үзара сөйләшә, фикерләшә, шулай бит инде һәм дә ки шуның белән үзенең вакытын ала. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шуның өчен дә инде булар икесе дә мөселман кешесен, иманлы кешене харап итә торган әйберләр. Гыйлемсезлек тә һәм файдасыз гыйлем алуда. Әлбәттә, мөхтәрәм кардәшләр, файдасыз гыйлем алу ул гыйлемсезлеккә керә. Гыйлемсезлекнең үзе инде ул. Чөнки куллана алмасаң син ул гыйлемне, димәк, әлбәттә, синең гыйлемең юк кебек булып санала. Мәсәлән, син гомерең буе өйрәнәсең бер нәрсәне, әмма үз илеңдә, мәсәлән, укыган җирдә ул кирәк түгел сиңа. Барасың стройкага эшләргә. Синең инде 6-7 ел буе ниндидер бер әйберне өйрәнүең шулай бит инде, ниндидер технологияларны өйрәнүең сиңа файдасыз булып чыга. Синең вакытың әрәм һәм әлбәттә инде син аны куллана алмыйсың. Кирәге юк аның. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә ике якны да шулай бит зыянлы икәнен аңларга безгә белергә кирәк. Мөхтәрәм кардәшләр, күп кенә мөселман кешеләре чыннан да кай вакытта файдасыз гыйлемнәр белән шөгыльләнә башлыйлар. Файдасыз гыйлемнәр белән. Һәм аны мөмкин күрергә шулай бит сорау биргәнне. Сорау биргән вакытта. Кемдер өйрәнә башлыйлар, хәтта анда ниндидер теге космосны кемдер өйрәнә башлый, анда башка галактикаларны. Әле менә күптән түгел генә сөйләшеп утырган идек бер хатын-кыз белән. Менә ди ислам дине дә һәм башка диннәр дә безгә килгән альфа канал буенча ди. Ягъни килгән безгә каяндыр күктән төшкән инде шулай бит инде. Аллаһ Тәгаләне инде ул аты ниндидер бер анда космический разум инде бер көч шулай бит. Шул каналдан безгә килә ниндидер бер информация һәм башкасы. Әйтәм, сез беләсезме? Сез шул ук дини әйберне сөйлисез, ләкин башка исем белән. Без Алланы Алла дибез. Без аны космический разум дип әйтмибез. Альфа каналны без вахи дибез. Безгә кирәкми ул альфа канал, бета канал, дельта канал шулай бит. Безгә бер канал вахи дип атала ул шулай бит. Безгә җир йөзендә әллә инде теге сайлап алынган избранный теге альфа канал буенча мәгълүмат кабул итә торган кешеләрне без пәйгамбәр дибез. То есть сез по сути файдасыз бер эш белән шөгыльләнәсез. Кайдан аласыз сез бу мәгълүматны дим. Менә Төркиядә бар бер хатын-кыз ди, шул язып чыккан бер әйберне. Соң ул бит мәктәп уйлап чыгарган әйбер түгел. Ул просто динне алган да башка төрле исем белән сезгә өйрәткән. Сез шуны өйрәнеп, монсы дөрес, дин дөрес түгел дип шулай дип сөйләп йөрисез. Бер нинди кирәкмәгән мәгълүмат, бер нинди файдасыз әйбер. Шулай дип кешегә теге аңлатырга телисең, әмма инде мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бөтен кешеләр моны аңлап бетерми. Үзенең кирәкмәгән файдасыз бер эш белән шөгыльләнгәннәрен шулай бит. Менә шуңа күрә дә диннең бар, әлбәттә инде гыйлемнең бар, әлбәттә инде файдалы һәм файдасызы да. Шулай ук без белеп торабыз, менә хәзерге заманда гадәти бер кеше нәрсә генә белми. Кай вакытта менә Америкадан шулай бит киләләр, Европадан киләләр. Ой, менә алар интегралны белмиләр. Ой, менә алар тегене моны белмиләр. Сезгә интеграл кирәк чыктымы? Менә хәзер бу тормышта интеграл белән сез нишлисез? Шулай бит. Нишлисез аның белән? Теге сүгәләр, вот алар моны белмиләр, алар тегене белмиләр ди. Я булмаса анда бер каядыр чөлдә кабиләләр шулай бит. Алар тегене моны белмиләр, алар наданнар диләр. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде теге кеше чыннан да бәлки ул интегралны белмидер ул. Бәлки ул машинаның ничек йөргәнен белмидер ул. Бәлки аның гомерендә Coca-Cola эчеп караганы юктыр шулай бит. Бәлки ул анда
ризыкның составында нәрсә бар икәнен белмидер ул. Бәлки ул теге, ярхамакалла, бәлки ул кроссворд алып чишә белмидер аны. Әмма ул кешеләргә карата мәрхәмәтле, ул кешеләргә ярдәмчел, ул балаларын тәрбияли, ул гаиләсен карый, шулай бит. Менә шуңа күрә дә һәр вакытта да теләсәң инде гыйлем дә ул файдага булмый, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм шуңа күрә дә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шундый бер дуга кыла: Аллаһумма анфагъни бима алламтани ва галлимни бима янфагъни ва зидни гыйлман. Аллаһ Тәгалә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шундый Аллаһ Тәгаләдән сорап матур дуга кыла. Аллаһумма анфагъни бима алламтани. Я Рабби, биргән гыйлем белән миңа файда кылырга насыйп ит. Ягъни алган гыйлемем белән шуны файда кылырга насыйп ит. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, уникаль дуга дип әйтсәң буламы? Гыйлемгә карата, бер юлда гыйлемгә карата безнең мөнәсәбәтне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ачып сала. Гыйлем аласың икән, аны файдалан. Ул сиңа файдалы булырга тиеш гыйлем. Коръән укый беләсең икән, укы. Укы син аны, шулай бит. Укый беләм дип кенә йөрмә син аны. Әгәр дә хәдисләрне беләсең икән, куллан син аны. Чөнки кеше бик күп белергә мөмкин, әмма файдасы юк. Ул аны кулланмый, шулай бит тормышта. Димәк, кулланмагач, аның өйрәнүеңдә, вакыт әрәм итүеңдә файдасы юк. Утын кис. Утын кис, кешегә файда, күбрәк файдаң тия синең. Әгәр дә син аны кулланмасаң. Аңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Гыйлем белән файдаланырга насыйп ит." Ва галлимни бима янфагуни. Һәм өйрәткәндә өйрәт файдалы гыйлемне. Ягъни кирәкмәгән багаж булып, мусор булып ятырлык булмасын. Кирәкмәгән гыйлем ул чүп-чар кебек. Иде дә шулай. Менә англичаннар санап караганнар, гадәти кешенең иендә 70% әйбер кирәк түгел икән. Менә үзебезнең өйгә килеп керсәк, карап кына карагыз әле. Өйдәге безнең 70% әйбернең кирәге булмаска мөмкин. Әгәр дә син әйбер белән елына бер генә тапкыр куллансаң, ул әйбер кирәк түгел булып санала. Елга бер генә кулланыр өчен әйберне алмыйлар. Ул әйбер кирәк түгел ул. Безнең өйдә күпме әйбер ята, шулай бит. Мин үземдә менә теге кирәге чыгар әле дип алган әйберне кая куйганны онытып, яңадан ала башладым инде. Теге аласың да кирәге чыгар әле дип алып куясың да, кая куйганны онытасың, яңадан барып аласың. Анда иде хәзер өйдәге минем 2 шуруповерт, 2 клепальный аппарат, анда 15 чүкеч, 16 балта, анда нәрсә генә юк инде, шулай бит. Ит улды теге, анда шуның кебек әйберләр белән. Әмма ул чүп-чар. Димәк, син өйрәнгән вакытта гыйлем дә шулай. Башыңда синең бар чүп-чар ята синең башыңда. Шуңа күрә кайбер кеше белән сөйләшеп тә булмый бит. Кайбер кеше белән валлаһи сөйләшеп булмый. Чәй эчәргә утырасың, вот чәй ясаганда чәйне булай ясыйлар, ферментировать итәләр, тегеләй булай, бу чәй файдалы түгел, менә монысы файдалы. Ну, әйдә утырыйк та чәйгә нормально гына. Шулай бит. Нормально утырыйк та чәйгә инде бу чәйне, теге кем әйтмешли. Башны катырмайын син, шулай бит. Анан соң теге әле малайлар белән сөйләшеп китәсең дә шулай бит. Вот менә бу двигательдә әллә инде система прямого вспрыска, монда шундый май салсам булай була. Салда җир инде нәрсә инде май салынган, шулай бит инде. Сиңа нәрсәгә ул теге 1 сәгать буе хәзер аны сөйләшеп утырганың турында. Бу мәгълүматның, менә шушы гыйлемнең ул безгә бер нинди файда китергәне юк. Кай вакытта сөйләшә башлыйлар. Вот менә теге илнең экономикасы, анда президент теген диме. Анда син нишлисең инде ул белән, шулай бит. Синең үзең бар, Аллаһка шөкер. Син үзең түгел, син үзең гаиләңдә дә тәртип юк әле. Син анда инде илдә инде әллә качан әллә инде революцияләр ясап утырасың. Менә шуңа күрә дә гыйлем алган вакытта да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Я Рабби, файдалы гыйлем бир" ди. Ва галлимни бима янфагуни. Аллаһ Тәгаләдән сорый. Чөнки гыйлем бик күп, мөхтәрәм кардәшләр. Гыйлем бик күп. Әгәр дә якын тирәгә карасак, һәр көн сайын безгә гыйлем поток, агым белән килеп тора, шулай бит, информация. Монда бер әйбер, монда бер әйбер, монда бер әйбер, шулай бит. Аның бөтенесе истә калмый барыбер. Хәзер менә шушы интернет булганлыктан, соцсетьләр булганлыктан, анда бит махсус реклама рәвешендә сиңа килеп тора. Махсус менә булай дисәң, булай була, булай дисәң, булай була дигән бик күп мәгълүмат. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр безгә файдасыз булырга мөмкин. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ва зидни гыйлман", һәм гыйлемемне арттыр ди. Ләкин нинди гыйлем? Файдалы гыйлем турында, мөхтәрәм кардәшләр, сүз бара. Шулай ук инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Аллаһумма инни а'уду бика мин гыйлмин ла янфау". Я Рабби, мин сиңа сыгынам файдасы булмаган гыйлемнән ди. Сиңа сыгынам файдасы булмаган гыйлемнән. Ва мин калбин ла яхшау. Курыкмаган йөрәктән сыгынам ди. Ягъни курыкмаган йөрәктән сакла ди.
Кемнән курыкмаган? Әлбәттә инде Аллаһ субханаһу ва тәгаләдән курыкмаган. Ва мин нәфсин ла ташбагу. Туймас нәфестән сакланам ди. Чыннан да иң хәтәр нәрсә дә шул. Туймас нәфес бер туктаусыз, шулай бит инде телисең, бер туктаусыз нәрсәдер син аны үзеңгә җыеп тору теләге бар. Туймас нәфестән Аллаһ Тәгаләдән сакланам ди. Ва мин дагъватин ла юстаҗабу лаһа. Һәм җавабы булмаган дугадан куркам ди. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям санап киткән монда әйберләр тормышның асылы, тормышның нигезе булып тора. Тормышның асылы, тормышның нигезе. Нинди әйберләр? Димәк, файдалы гыйлем, яхшы, нык, сәламәт йөрәк, дини яктан сүз бара шулай бит. Һәм дә инде үзеңне кулда тота ала торган нәфес, һәм дә инде җавап була торган дуга. Менә шушы әйберләр динебезнең, тормышның нигезе булып тора. Моны шуннан безгә аңларга кирәк шулай бит. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шундый бер риваять китерә, шундый бер хәлне китерә. Гыйлем алган вакытта да шундый хәл булырга мөмкин ди. Кеше мәсәлән тыңлап утыра. Мәҗлескә килә, хәзрәтне тыңлап утыра, гыйлемне алып утыра шулай бит инде. Әмма шулай булырга мөмкин ди. Бу кеше мәҗлескә килеп гыйлем алганда иң кирәкмәгән файдасызын алырга мөмкин ди. Чөнки бөтен галим дә һәр вакытта шулай бит инде файдалы әйбер сөйләмәскә мөмкиндер. Тыңлаган кешенең максаты ул файдалы әйберне алып утырырга. Файдалы әйбер алып утырасың. Файдалы, әгәр дә синең өйрәнү теләгең булса, шайтаннан да гыйлем алырга була. Әгәр дә өйрәнергә теләгең булса, әгәр дә син өйрәнә белсәң, хикмәтең булса. Монда да шулай кайбер кешеләр ди, мәҗлескә киләләр дә ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шушы мәҗлестән иң файдасыз, иң кирәкмәгән әйберне алып чыгалар ди. Шушы мәҗлестән иң файдасыз, иң кирәкмәгән гыйлемне алып чыгалар ди. Бу ничек була ди? Әгәр дә шул кеше көтүгә килсә ди, бер көтү янына килә дә, шушы көтүчедән сорый, иң яхшы сарыкны миңа сайлап бирегез әле ди. Шуннан соң инде шушы көтүче әйтә, бар да ди, иң яхшы сарыкны үзең колагыннан тартып ал ди. Бу кеше бара да, бөтен көтү арасыннан эт колагыннан тартып чыгара. Ягъни күпме файдалы, матур, шулай бит семиз сарыклар йөри, ул шуларның арасыннан эт колагын тартып, этне тартып чыгара, шулай бит. Аның файдасы юк бит инде. Аны суй башлап булмый. Аңа рөхсәт бирелгән. Ал, рәхим ит ди. Әмма ул шулар арасыннан эзләп иң кирәкмәгәнен тартып чыгара ди. Менә бу да шулай. Гыйлем алган вакытта бик күп гыйлем арасыннан иң кирәкмәгәнен, иң файдасызын кай вакытта кеше алып тартып чыгара да, шуны сөйләп йөрергә мөмкин һәм ул инде әлбәттә бернинди дә файда китермәскә мөмкин аңа тормышта ди. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, алган вакытта файдалы гыйлемнәр алыгыз ди. Инде иншаллаһ рус телендә сөйләп китербез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о полезных знаниях. Не о том, что в общем надо брать знания, а о том, что еще эти знания должны быть полезными. Человек так создан, что он тянется к знаниям от рождения. Поэтому даже ребенок, когда он что-то делает, хулиганит, это от любопытства. Потому что он тянется к знаниям. Куда-то палец засунул, да? Или там куда-то полез, упал, как говорится, куда-то побежал, или что-то сделал, ребенок тянется к знаниям. И даже когда Аллах Субханаху ва Тааля создал Адама, алейхиссалям, и ангелам сказал поклониться Адаму, он сказал, Адам знает больше вас. Вагаллама Адама аль-асмаа куллаха. И Аллах Тааля научил Адама всем именам, названиям. И действительно, Адам был знающим. И это в нашей природе. Действительно, в природе, да, если посмотреть по сравнению с другими, так скажем, животными, мы самые интеллектуальные. Мы, конечно, не животные, но мы самые интеллектуальные. Аллах рахмат дарус. Мы самые интеллектуальные среди них, среди всех. Мы постоянно что-то изучаем, постоянно берем какие-то знания. Когда мы резали корову, там у коровы же голова огромная, да? Такая огромная голова. И когда резали корову, я отрезал голову, разрубил пополам топором и увидел, что там такой мозг маленький. Я говорю, вот почему, говорю, эта корова дает нам молоко,
стоит в сарае и служит нам. Несмотря на то, что она весит 500 килограмм, 700 килограмм, боится нашего маленького хлыста. Потому что у него вот такой вот мозг. И этой корове лишней информации не надо. Правильно? То, что положили, значит, надо кушать. Если куда-то гонит, значит, надо туда идти. Надо за теленка рожать, кормить. Лишней информации не надо. Все. Все, как бы Аллах Тааля то, что дал, все. И поэтому, дорогие друзья, по сравнению с животными, человек... Поэтому, почему Аллах Тааля говорит про людей, которые заблудились или не живут религией, он говорит, бальхум адаль, они даже хуже, чем животные. Почему? Потому что животные используют свой мозг практически на 100%. Все, что в них заложено, они используют. А человек, все, что в них заложено, умный человек даже использует всего лишь 4-5%, а тот человек, который берет бесполезные знания, ерундой занимается и покемонов ловит, да, у него даже, может быть, даже 1% нет. То есть Аллах Тааля говорит, он хуже, чем животные, потому что свой потенциал он использует даже не на 1/100 часть, в отличие от животных. Также, дорогие друзья, когда рождается животное, оно уже рождается со знаниями 80%. То есть вот рождается какое-нибудь животное, детеныш, у него уже есть знание 80%. Аллах Тааля уже дал при рождении. Поэтому я всегда люблю приводить пример. Детеныш антилопы гну, чтобы детенышу антилопы гну встать на ноги, нужно 40 секунд. Вот родился детеныш и сразу встает на ноги. 40 секунд надо. А сколько надо человеку, чтобы встать на ноги? Год. Где 40 секунд и где год? Разница огромная. Сколько нужно человеку, чтобы заговорить? 2 года нужно, чтобы ему заговорить. Членораздельно понятно. 2 года – это огромный срок, 2 года. 2 года некоторые животные вообще не живут. Бабочка вообще 1 день живет. Есть бабочка-однодневка, 1 день живет всего лишь. Все. И за 1 день эта бабочка успевает сделать все, что ей надо в этой жизни. Все. Альхамдулилля. Человеку, чтобы просто заговорить, нужно 2 года. А чтобы стать человеком, иногда и жизни не хватает. Да? Иногда и жизни не хватает. Вот поэтому, дорогие друзья, естественно, очень важно, чтобы человек обучался, брал знания. Человек рождается лишь на 20% с развитым мозгом. То есть остальные 80%, которые он берет знания, он должен брать в этой жизни. И шайтан этим ловко воспользовался. Он сказал, хорошо, раз у тебя есть тяга к знаниям, я эту тягу остановить не могу, сказал шайтан, потому что это у тебя от природы. Но я сделаю так, что ты будешь пить, но не напиваться. То есть я сделаю так, что ты будешь брать знания, но эти знания будут бесполезными. Как для этого мира, особенно для ахирата. Если знания не приносят пользу в ахирате, то у них вообще нет никакого будущего. У этих знаний. Вообще нет никакой пользы от них, если они не приносят пользу для ахирата. Поэтому знания прежде всего должны нас вести к богобоязненности. Беря знания, мы должны приближаться к Аллаху Субханаху ва Тааля, стать богобоязненными. Любую науку, когда ты изучаешь, ты должен изучать его ради Аллаха. Если меня спросят, почему мусульмане отстали в современном мире, неужели они перестали учиться? Они перестали брать и давать полезные знания. Это во-первых. А во-вторых, они перестали обучать и обучаться ради Аллаха. Когда это было ради Аллаха, мусульмане стояли во главе всей науки, на передовой. Все институты, университеты, которые сейчас есть в Европе, все эти там Гарварды, Сорбонны там и так далее, это все основали мусульмане. Первый университет, который был построен на Западе, это основали мусульмане. Но тогда все знания нужны были для того, чтобы действительно брать знания и приносить, чтобы они приносили пользу для ахирата. Сейчас, дорогие друзья, шайтан, как я уже сказал, этим ловко воспользовался. И берем очень много знаний, которые нам не нужны вообще.
любая информация, любое, что мы слышим или читаем, это все это откладывается у нас. Все это знание, все это информация. Иногда едешь в деревню какую-нибудь, да, и встречаешь там человека. Может, он даже плохо читает, может, даже не знает, что творится в мире. Но этот человек живет, живет, добывает себе пропитание, добывает. Неужели этот человек хуже, чем знающий? Возможно, он даже лучше. Потому что все, что он знает, он использует на 100%. А городской человек, он знает информацию, но из того, что он знает, у него 90% мусор. 90% это просто мусор, который он собирает у себя в голове. Он знает, из чего состоят звезды, как летают космические корабли, бороздят просторы Большого театра. Но об элементарных вещах он и понятия не имеет. Может, и понятия не имеет об элементарных вещах. Что надо помочь друг другу, что надо здороваться, что надо место уступать и так далее и тому подобное. Вот об этих вещах он может даже и не знать, и не понимать, что это вообще означает. Вот поэтому, дорогие друзья, действительно, знания должны быть полезные. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Знайте свой род в той мере, насколько необходимо для поддерживания родственных связей». Раньше люди увлекались родословными. Настолько сильно увлекались, что они выучивали свою родословную, своих родственников, друзей, знакомых и так далее, великих, больших людей и так далее. То есть это приводило к тому, что человек обладает большой информацией о родословных людей, но это ему пользу не приносит. Это ему пользу не приносит. Когда ты начинаешь изучать родословную, в итоге что получится? В итоге получится, что мы все дети Адама. Алейхиссалям. Поэтому изучайте, говорит, свою родословную, Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, до той степени, чтобы поддерживать родственные связи. Но и в этом для нас есть сейчас урок. Сейчас мы родословную вообще не знаем. Тогда Пророк саллаллаху алейхи ва саллям ограничивал знания родословной. Сейчас этот хадис, он для родословной уже не подходит, потому что про родословную мы вообще ничего не знаем. Дальше дедушки мы уже не знаем. Поэтому мы даже не знаем своих многих родственников. Двоюродных особенно, троюродных вообще уже молчу. Мы можем их и вообще не знать. Родословную надо изучать. Но изучать надо для того, чтобы поддерживать родственные связи. Дальше Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: остальное, говорит, оставьте. Учите арабский язык в той мере, насколько необходимо для понимания Корана. Люди изучают языки. Изучают английский, испанский, немецкий там и так далее, там подобное, китайский. Иногда люди изучают языки просто для того, чтобы не скучать. Одна женщина, я, говорит, хочу изучить английский, и французский. Я говорю, зачем? Очень красивый, говорит, язык. Ну зачем тебе нужен, говорю, французский? Что ты с ним будешь делать? О, мне нравится, как там все говорят. Я говорю, все татары знают французский. Джузанджу, джумасанджума. Да? Все татары знают французский. Зачем его изучать? И тогда, конечно, Аллах Тааля наставил эту женщину, она сейчас изучает арабский. Арабский, ходит в мадресе, изучает арабский язык, чтобы понимать Коран. Но даже когда изучаешь арабский, нужно изучать его для того, чтобы понимать Коран. Углубиться можно бесконечно. До пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, что было, до древних арабов, откуда какое слово произошло, откуда вообще языки произошли. Углубляться можно бесконечно, и жизни не хватит. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, изучайте столько, сколько нужно для понимания Корана. Ну, альхамдулилля, мы даже столько не знаем, поэтому это там тоже не грозит. Остальное, говорит, оставьте. Изучайте, говорит, астрономию в той мере, насколько необходимо, чтобы находить дорогу на суше и на море. Остальное, говорит, оставьте. Изучение небесных тел. Изучение небесных тел. Тоже в одном маджлисе сидим. Вот здесь ребята тоже сидели в одном маджлисе. Мы говорили там космос, Марс, туда-сюда. Один, обычный человек из деревни, приехал даже не из Татарстана,
Сидит, говорит, там как раз в Челябинске тогда вертолет упал, искали его сколько уже. Он говорит, эти, говорит, идиоты, говорит, ищут воду на Марсе, говорит. Один вертолет в Челябинске, говорит, не могут найти. Да. А они, говорит, ищут воду на Марсе. Они даже вот на этот Марс, говорит, даже не летали. Как они, говорит, чем, говорит, занимаются люди? То есть это простой человек из деревни все разложил. Все разложил по полочкам. Вот сейчас мы говорим, мечтаем о полетах на Луну, на Марс и так далее. Аллах Тааля сказал, ваше место на Земле до скончания веков. Не будет этих перелетов. Сейчас ученые как раз начали исследовать тела астронавтов, их здоровье, и пришли к выводу, что невесомость вредит человеческому здоровью. Ведь наш организм работает по принципу гравитации. Когда мы стоим прямо, все наше тело работает таким образом. Сердце бьется, качает кровь, кровь идет вниз благодаря гравитации, поднимается обратно благодаря насосу. А в невесомости этот принцип не работает. Наше тело, наши органы давят друг на друга благодаря гравитации. То есть мы приспособлены для жизни на этой Земле. А когда этот закон не работает, мы уже другие. Поэтому космонавты, когда сюда спускаются, они даже пошевелиться не могут. Почему? Потому что в гравитации мышцы атрофируются, там все легкое. Там не надо прилагать усилия какие-то. Элементарно, то есть это не надо далеко летать, куда-то ходить. Аллах Тааля об этом уже сказал 1400 лет назад. Сейчас люди приходят к этому выводу. Поэтому человек берет знания, делает там что-то, открывает там и так далее. Это шайтан уводит нас от основного. Одно поколение посвятило себя исканию воды на Марсе. Умерло. Другое поколение пришло, ищет воду на Марсе, умерло. Пришло третье поколение, ищет воду на Марсе. 3 поколения попали в ад. Потому что искали воду на Марсе, но не нашли путь к Аллаху Тааля. То есть знания не пригодились им. Они просто, эти знания были для них бесполезны. Вы понимаете, я не против прогресса. Но у прогресса и тоже есть направления полезные, нужные. Однажды, так скажем, знания же, они как бы можно использовать их по-разному. Придумали бюстгальтер. Придумали бюстгальтер с нанотехнологиями, который надувается автоматически при виде мужчин. То есть ничего делать не надо. Там есть специальные датчики, которые следят за температурой в организме, за потовыделением. Видишь мужчину, возбуждаешься, феромоны выделяются, бюстгальтер это чувствует и надувается, увеличивает твою грудь. О, полезные знания, да? Пожалуйста. Можно использовать за что хочешь. Можно трусы такие. Не спрашивайте, не знаю, где продаются. Сальман Аль-Фариси сказал Хузайфе, рады Аллаху анхума, изучай только то, что принесет тебе пользу. Это был совет наших праведных ученых, праведных сахабов, которые действительно все, что они изучали, им пригодилось в этой жизни. Иногда ко мне приходят и говорят, Хазрат, вот что ты скажешь по поводу этого хадиса или аята там, вот этот ученый по поводу этого аята это сказал, вот. Я говорю, ты куда зашел? Ты куда зашел? Ты научился буквы различать в Коране. Ты зашел в такие дебри, где ученые сидят и свое мнение рассказывают о хадисах. Ты куда зашел? Вообще зачем тебе это надо? Я говорю, возьми Гайбадат Исламия. Там все ответы есть. Вот это практика, то, что тебе надо. Если ты будешь изучать месяц, докуда руки поднимать во время намаза, во время такбира, у тебя остается месяц без поклонения. А если Гайбадат Исламия взял, где Абу Ханифа говорит, поднимайте руки до ушей. Все, ты месяц можешь поклоняться уже. Ты месяц уже можешь гайбадат делать, саваб зарабатывать. В итоге ты все равно придешь к такому же выводу. Дорогие друзья, когда вот начинаешь даже входить в эти дебри религиозные, так скажем, без знаний, ты все равно идешь по накатанной дороге. Уже ходили там, уже говорили, уже обсуждалось.
Есть определенные выводы. Зачем ты снова туда же идешь? Вот эти все учителя наших масхабов, они все это изучили, посвятили этому свою жизнь, пожертвовали собой. Вместо того, чтобы, как говорится, они жить как нормальные люди, они посвятили свою жизнь наукам, чтобы мы дальше просто жили. Чтобы мы свою жизнь 40 лет, 50 лет не тратили на это заново, а просто взяли готовые решения и просто жили, наслаждались этой жизнью. Вот для чего это нужно было. Ясиру, валя тугасиру. Облегчайте, не усложняйте, говорит пророк саллаллаху алейхи ва саллям. А мы берем и усложняем все это. Мы берем и все это усложняем. Даже те, которые это все упростили, которые отказались от всех масхабов. Вот мы как раз на прошлой неделе прошли саляфизм, откуда произошел, что вообще это слово означает, почему там говорят ваххабиты там и так далее. Вы понимаете, что, ну я условно назову ваххабиты, они верят, что Земля плоская. Вы понимаете это? Это вероубеждение. Тот, кто говорит, что Земля круглая, говорит, он поддался шайтану и кафирам, которые хотят заблудить мусульман. Это официальная идеология. Вы понимаете это? То есть человек начал заниматься науками, которые уже люди занимались этим. Здесь ничего уже нового не скажешь. Ничего нового здесь нет. Понимаете? Изучите вот конкретно, там люди, которые себя называют, вот мы там такие приверженцы там, да, истинной религии, пути сахабов. Тогда вы должны верить, что Земля плоская. Или полусферой, но не шар, не шарообразный. Это официальная идеология. Я не ругаю, понимаете? Здесь есть ребята, которым эти идеи нравятся. Я вас не ругаю, я их не ругаю. Просто когда занимаешься уже тем, чем занимались до этого, ты можешь заблудиться, потому что ты к другому выводу не придешь. Чтобы прийти к другому выводу, либо надо соврать, либо заблудиться. К другому ты не придешь, уникальному выбору какому-то. Если сейчас взять и изучить ханафитский масхаб, лучше, чем Абу Ханифа, не сделаешь. Лучше, чем Ахмад ибн Ханбаль, не сделаешь. Лучше, чем имам Малик, не сделаешь. Никак. Даже если ты супер умный человек. Не сделаешь никак. Поэтому не надо даже в этом плане, дорогие друзья, заниматься. Вот это я считаю бесполезным знанием. Брать надо знания те, которые сейчас вот пригодятся тебе, чтобы войти в рай. Как побольше делать благих дел. Как намаз совершать. В какое время. Каким образом. Какие части ночи дуга принимается. Как мы можем еще людям помочь. И так далее и тому подобное. А сейчас мусульмане в основном вот между собой эти распри как бы говорят. И столько вопросов по акиде, вот как раз мы проходили секты, му'тазилитов и так далее. Они же произошли именно из-за этого. Почему сахабы не дали нам ответ, где Аллах? Почему нам не дали ответ? Почему нет? Мы настолько много говорим об этих темах, о сущности Аллаха Субханаху ва Тааля, но столько сахабы не говорили. Если это такой важный вопрос, что мы посвящаем 90% своей религии этим вопросам, почему сахабы раз и навсегда этот вопрос не решили в то время? Почему? Потому что они об этом даже не думали и не говорили. Они занимались практической стороной религии. Чтобы была польза от этой религии. Для этого мира и для ахирата. И поэтому за малую долю своей жизни они многое успели. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям построил исламское государство с нуля за 23 года. За 23 года. У нас уже прошло 26 лет. С 90-го года 26 лет. А мы вернулись к тому, с чего начали. Мы вернулись к тому, с чего начали. Ибадат исламия. Даже этого не знаем. Да за 26 лет это уже одно поколение уже умерло за 26 лет. А у нас до сих пор нет развития в исламском мире. Посмотрите книги. Какие у нас книги продают? Одни и те же. Один берет арабскую книгу, переводит ее на русский язык, печатает. Другой берет этот перевод на русский, печатает татарский язык. Вот в основном все книги такие. Ни одного развития. Покажите одного ученого, который появился в нашей среде.
Покажите нам Коран хафизов, которые толпами ходят по улице. Ни одного нет. За 26 лет. А пророк ﷺ за 23 года после себя оставил столько Коран хафизов, столько сахабов, 100 тысяч сахабов, как золото. За каждым можно последовать и не заблудиться. Не 100 тысяч, даже 100 галимов покажите, 100. За 26 лет мы 100 человек хотя бы могли воспитать. Если мы отправили бы 90-е годы куда-нибудь на учебу, университет какой-нибудь человека, за 26 лет он такие знания получил бы. Абу Ханифа, рахимахуллах, учился у своего учителя 18 лет. Мы могли учиться уже там почти в 2 раза больше. Вы давно стали бы умнее, чем Абу Ханифа, рахимахуллах. Конечно, сомневаюсь, но тем не менее. Поэтому, дорогие друзья, это все потому, что мы занимаемся бесполезными знаниями. Я не говорю, что мы не обучаемся, а с одним арабом разговаривали. У нас, как в арабских странах, люди, вообще к знаниям не тянутся. Вот у вас, вы, татары, вы как голодные, начинаете что-то говорить, вы, собираетесь, слушаете и, знания берете. Есть потенциал, дорогие друзья, у нас есть потенциал. И этот потенциал нужно использовать в правильном направлении, в правильное русло. Даже в религии. Я не говорю там про мирские знания какие-то, даже в религии. Надеюсь, поймите меня правильно, как говорится, я не ругаю никого. Я ругаю себя прежде всего. Прежде всего я себя ругаю. Поэтому пусть, дорогие друзья, Аллах Субханаху ва Тааля даст нам правильные, полезные, благие знания, чтобы действительно этими знаниями мы приблизились к Аллаху Тааля, и чтобы мы смогли себе заработать место в вечности, а не просто остаться в этом мире. Ведь очень много людей, которые написали книг, обучали, оставили после себя какой-то след, но на том свете они из этого ничего не получат. Какая разница Высоцкому, что ему тут поставили памятник, что его песни поют? Какая ему разница? Он все гниет там. Правильно? Он там лежит, все. Какая ему разница? Только мусульманину есть разница оставить после себя благой след, потому что он после этого будет получать пользу в вечности. Вот к этому, дорогие друзья, надо стремиться. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.